Узган җомгада Искезей мәктәбе янында Сабан туйга багышланган кичке күңашулар узды. Бәйрәм итәрлек бар. Язгы кыр эшләре тәмам. Искезей тарихи үзәк, шәһәребезгә 370 ел. Эшләребез бихисап бергә булганда, алга табада сынатмабыз. Бу дөньяда иң зур бәхет үз хезмәтеңнең җимешләрен татып яшәү. Бәйрәм икмәк, җир анага хөрмәт тәрбияләгә йозыткан тамаша белә башланды. Тубалардан җир куйнына бөртекләр чәчелә, җыр бию, Сабантуй күренешләре берсен-берсе алыштыра. Һәр кайда бәйрәм рухы, күңел күтәренкелеге. Әллә мин әйтәм, көйдә күңелгә бик ятышлы, бер бөтерелеп алыйкмы? Milli beyramның безнең инде Зәй районында Искезей бистәсендә башлануы куанычлы. Безнең Искезейдә бик күп милләт халкы дус тату яши. Безнең бүгенге Сабан туйның да театраль өлешендә без башлау өлешендә башлап җибәрдек. Нәкъ менә безнең сугыш чоры балаларының күңеленә тия торган һәм инде авыл халкына якын темадан язгы чәчү белән башлап җибәрдек. Анда 25 килограммга кадәр авырлыкта Азат Кашапов, 75 килограммнан югары үлчәүдә Радик Сәләхов җиңүче булды. Сабан туйы баш батыры булып Радик Сәләхов калды. Арм спорт, иркүтәр яшьләрдә киренке барды. Алар хатын-кызлар ир-атлар арасында аерым оештырылды. Милли уеннарга күбрәк басым ясарга тырыштык. Милли уеннардан инде безнең йомырка кабып йөгерү, катыктан акча эзләү, ширемлеккә бәрәңге җыю ширемлектән, аннан соң инде гаиләләр арасында ярыш, аркан тартышу ярышлары һәм бик күп милли уеннар, 18 төрдән артык милли уен булачак. Шүлмәк бату, таяк һәм аркан тартышу, кашыкка йомырка салып, капчык киеп йөрү һәм башка уеннар узды. Капчык белән сугышу, авыш баганадан йөрергә тырышышлары күп булды. Башкала артисты Алсу Әбелханова җатташ төркеме белән чыгыш ясап бәйрәмгә үзенчәлек өстәде. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.